Әлеге ират камерадан да ялып тормый, машинасы багажнигыннан бер-бер артлы төзелеш калдыкларын бушата. Контейнерлар тулы, шуңа да шүпне җиргә генә ташлый. Одна свалка на все Царицыно. Бүтін Царицыныга бер шүплек. Минем шүп күп түгел бит. Моның өчен контейнер чакырта алмыйм. Беләсезме, ул күпме тора? Шүпне вакытында алып китмәүләренә мин гаепле түгел. Мин моның өчен түлим. Әлеге шүплек көнкүреш калдыклары өчен исәпләнгән, амында ни генә юк. Төзелеш материаллары да, киселгән агачлар, сарай калдыклары, шүпне ташучы төбәк операторы өстәмә техника җәлеп итәргә мәҗбүр. Хәзерге вакытта майдан башлап, ноябрьгә хәтлек монда гел шулай булачак. Әгәр дә внимание булмаса, бу площадкага менә шулай булачак. Җомга көненә килеп, менә суббота, воскресенье, понедельникка кадәр монда ташыйлар, монда чират тора. Машиналардан чират тора. Әлеге шүплек май башында чипчиста булган. Аннан менә кешеләр газельләр белән килеп шүплек тавы ясап киткәннәр. Я тебе все плачу каждый раз, работай давай. Вот я вас заснял. Зур шүп өеменең барлыкка килүендә төп сәбәпләрнең берсе әлеге шүплек берничә бистәне берләштерә торган урында урнашкан. Янәшәдә генә Царицыно якында Константиновка һәм 5-6-7 бакчачылык ширкәте һәм шунда яшәүчеләр шүпне билгеле инде калдыкларны монда ташлый. Һәм алай гына түгел, шәһәрнең читеннән дә китереп ташлаучылар күп диләр. Чөнки әлеге шүплек кеше күзе күрми торган караңгы урында урнашкан. Камера төшерүне күреп, күп кенә машиналар туктап торса да, шүбен бушатмады. Менә бу машинаның артка арбасы туп-тулы иде. Май бәйрәме вакытында шүп 50% артты. Шушы шүпләр өчен җаваплы исполком Советский районына. Безнең җавап контейнерда яткан шүпләрне алып китү. Казан хакимиятенең җавабы гади. Совет районының җаваплылыгы контейнерлар кую белән тамамлана. Халык үзе пычрата, үзе гаепле дә. Май бәйрәмнәре вакытында Казанның үзендә дә шүплекләр шыгрым тулы. Бу авиатөзелеш районының Пржевальский урамы янындагы шүплек. Халык канунсыз төстә калдыкларын бушаткан. Бу көннәрдә халык контроле сайты шүплекләрдән зарланган мөрәҗәгатьләр белән тулган. 3-4 көн эчендә 50гә якын гариза. Гаепле кешеләрне ачыклаган очракта штрафка тартачаклар. Физик затларга 1000-нән 2000 сумга кадәр, вазифаи затларга 10,000-нән 30,000 сумга кадәр, эшмәкәрләргә 30,000-нән 50,000 сумга. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.